1945 ел 9 май җиңү шатлыгы. Бөтен ил һәрбер солдатны иң якын кешесе кебек каршы ала. Уртак бәхет, бәйрәм. Бүген инде 94 яше белән баручы Бөек Ватан сугышы ветераны Мирзәхмәт Муллахмәтов та әлеге көнне яхшы хәтерли. Германия кирдек. 90 километр Берлинге барып җитмәдек. Безне бордылар ягына Чехословакия ягына, как раз чехлар восстание күтәргәннәр инде, аларга ярдәмгә. Немец гаскәрләре калганнар инде, ничектер шунда дига чыгарга тигәк, американецларга чыгарга дитәләр. Безнекеләр чыгармаска тиешләр инде. Тагы 3 көн алар белән сугышып яттык. Шайтып 13 майда сугыш бетте безгә. Мирзәхмәт Муллахмәтов 1922 елның 18 майында Алабуга районы Салавыч авылында дөньяга килгән. 6 балалы гаиләдә өлкәне була ул. 14 яшендә үк колхозга хисапчы ярдәмчесе булып эшкә чыга. Сугыш башланган вакытта Мирзәхмәт абый 18 яшьлек егет. Ярдәмче вазифасыннан узып, хисапчы булып эшләгән мизгелләре. 41 елның сентябрендә армиягә алдылар. Оннан мин эләктем Hava desantı askerlerine bizni 17 fevralda Smolenski tiresine şimdi taşladılar. Bir batalyonuyuk biz 600 kişi samolyotlarla tünne taşladılar. Alar Rim üstüne düştük indi. Bir yüzlep kişi işten kaldık. Mart'ın 14'ünde bizning yakka çıktık. Rıjev tiresinde soğuşa 100 kişi Yüzгә якын кеше инде без. Калдык 34 кешегә. Соңра аларны Түбән Новгород өлкәсенә алып китәләр, аннан Мәскәүгә җибәрәләр, пехота дивизиясен оештыралар. Вакытыннан алда гвардия исеме биреп, Сталинградка озаталар. Сразу Мамаев курганга берничә көн көндез немецләр безне куалар, төнне белән наступать без немецләрне куабыз якка. Шулай итеп байтак яттык. Аннан соң шул сентябрь наверное, сентябрьнең яртылары булгандыр инде ул чакта. Немецләр шундый наступление ясадылар. Без все-таки күп түгел иде, байтак югалтулар булды инде безнең вакытта. Немецләр безне узып киттеләр, тырады. Нигә без калдык немецләр ягында. Шулай итеп, без көньякка төштек. Мамаев курган туры. Анда оборона шунда наступление организовать иттегенде анда немецләргә мине шул вакытта контузия булды миңа. Шартлау Бөтенесе дә хатын кыз өстендә бөтен нәрсә булганны сугыш вакытында нигә. Аннан соң әкрен кайта башладылар инде шул яшьләр дә мадарлар. Шулай итеп мин шул үземне эшләгән дигә хисапчы колхозда. Аннан соң мине колхоз председателе сайладылар. 35 ел колхоз председателе эшләдем. 62 яшендә хезмәтен калдыра, Алабуга шәһәренә күченеп килә. Хатыны Хәләмгөл апа белән алар 8 бала тәрбияләп үстергән, белем биргәннәр. Ул караңгы көннәрне балаларыбыз, оныкларыбыз күрмәсен. Бу хакта китапларда язылганнар да җиткән дигән теләктә Мирзәхмәт Муллахмәтов. Китап дигәннән Алабуга төбәгендә яшәүче язучы Фирдәүс Хуҗин аның батырлыгы хакында «Без белмәгән сугыш» дигән документаль бәянны җыентык итеп бастырган. Хәтер мәңгелек. Гөлия Садыкова, Татарлар, Алабуга шәһәре.